Балалар рәсем ясый дип исемләнгән 15-нче республика конкурсы дәвам итә. Иҗади бәйгене Мәгариф һәм фән министрлыгы, ЮХИДИ идарәсе, Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе, Бердәм Россия партиясе ярдәмендә безнең телерадиокомпания үткәрә. Алабуганың яшь рәссамнары кайсы темаларны ничек сурәтли? Бөек рәссам Иван Шишкинның яшь якташлары традицияләрен ничек дәвам итә? Шәһәр, авыл мәктәпләре укучылары конкурска актив кушылган. Казан Федераль университетының Алабуга филиалы институты каршындагы мәктәп укучылары да конкурска үз рәсемнәрен тәкъдим итә. Конечно же, стараются. Һәр катнашучының рәсем ясау буенча үз техникасы, эш тематикасы, сурәткә төшерүгә үз карашы бар. Кем рәсемне яхшырак ясый? Сыйныфлар арасында да үзләренчә ярыш бара. Ә иң яхшы әсәрләр район этабына тәкъдим ителә. Хәтта республика финалына да чыгарга мөмкин. Я рисую Россию. Россия – это наша родина, место, где мы живем, природа, наш край. Нарисовал свою родину, флаг России, землю. Үз рәсемеңне ясап, конкурста катнашу өчен вакыт бар әле. Республика акциясын оештыручылар җиңүчеләргә призлар һәм бүләкләр әзерли инде. Аларның исемнәре 12 июньдә Казанда Россия көнендә яңгыраячак. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Бизәнү әйберләре, картиналардан алып агач уенчыклар һәм элеккеге сәүдәгәрләр шәһәре символларына кадәр. Алабугада беренче тапкыр осталар ярминкәсе ачылды. Шәһәрнең социаль учреждениеләре үз иҗат эшләрен тәкъдим итте. Барлык әйберләр дә кулдан эшләнгән. Сувенирларны ветераннар советы, халыклар дуслыгы йорты кул эшләре осталары һәм һөнәрчеләре, балалар интернатында тәрбияләнүчеләр, картлар йортында яшәүчеләр ясаган. Бу иҗади мөмкинлекләрен ачу, туган як матурлыгын күрсәтү шәхси бюджетны тулыландыру өчен кулай чара. Осталар ярминкәсе шәһәр халкына гына түгел, ә кунакларга да кирәк диделәр оештыручылар.